Тапшыру 3 яшьтән өлкән балаларга тәгаенләнә. Бәләкәс дуҫтарым, килегеҙ, йәһәтерәк булығыҙ, иләүҙе башлайбыҙ. Сәлам, малайҙар, ҡыҙҙар. Һеҙҙе Зөлфиә апайығыҙ менән Рамазан сәләмләй. Зөлфиә апай, әйҙә бөгөн башта әкиәт тыңлайыҡ. Ә ниндәй әкиәт тыңлайыҡ һуң, Рамазан? Ҡамыр батыр әкиәтен. Әйҙә һуң, әкиәтте Нәғим Нурғәлин ағайығыҙ уҡый. Борон заманда, ҡарға команда, һайыҫҡан һалдат сағында, турғай түрә булғанда, йәшәгән бер әбей менән бабай. Бына бер ваҡыт уларҙың улдары тыуған ти. Бабай сәңгелдәктә тәпәйҙәре менән уйнап, көлөп ятҡан бәпес янына барған да, уның сесе ҡамыр кеүек тығыҙ, итле беләктәренән тотоп, һөйөп, «Эй, ҡамыр батыр, үҫәһеңме?» тигән. Бабайҙың шаяртып әйткән был исеме әбейгә оҡшап ҡалған ти. Ҡара әле атаһы, ҡайһылай матур итеп әйттең дә ҡуйҙыңсы? Әллә улыбыҙға ысынлап та шул исемде ҡушайыҡмы? Ҡамыр кеүек һығылмалы, бөгөлмәле булһын, һуғышҡанда, көрәшкәндә бер ере лә һынмаһын, тигән. Һөйҙә шулай булһын, тигән бабай. Ҡамыр батыр бөтә тирә-яҡты таңға ҡалдырып, ай үҫәһен көн үҫкән, йыл үҫәһен ай үҫкән, 7 йәшендә батыр булып етешкән ти. Уны айыу да, бүре лә, хатта кеше лә еңә алмаған ти. Тап ошо ваҡытта ил өҫтөнә ҙур бәлә килгән. Дейеү батша илдең бөтә байлығын һурып йота башлаған ти. Ил бөтөнләй емерек хәлгә килгән. Шул саҡта Ҡамыр батыр дошманға ҡаршы яуға сығырға булған һәм был турала ата-әсәһенә әйткән. Мин дошманды эҙләп табырмын, илде бәхетле итермен. Ата-әсәһе уға хәйерле юл теләгән. Атай, миңә ҡайһы атты эйәрләргә рөхсәт итәһең? Сыҡта йылҡы араһына индә йүгәнде шылтырат улым. Шунда һиңә ҡайһы ат боролоп ҡараһа, шуны эйәрлә, тигән атаһы. Ҡамыр батыр йылҡы араһына ингән. Унда бер алама ғына бер тай менән арыу ғына бер бейә тора икән. Ҡамыр батыр йүгәнен шылтыратҡан. Уға теге алама тай әйләнеп ҡараған ти. Ҡамыр батыр ҡамсы менән уға бик ҡаты ғына һелтәгән дә тағы йүгәнен шылтыратҡан. Уның теге бейәне эйәрлегеһе килгән ти. Тик тағы шул алама тай боролоп ҡараған. Ҡамыр батыр бик ныҡ асыуланған һәм ҡайтанан йүгәнен шылтыратҡан. Ләкин һаман да шул тай боролоп ҡараған икән ти. Миңә яҙғаны ошолор күрәһең инде, тип уйлаған Ҡамыр батыр. Йүгән кейҙереп арҡаһына эйәр һалғас та, тай бик һылыу ҡонанға әйләнгән. Ә инде эйәр өҫтөнә Ҡамыр батыр менеп ултырғас, улар икеһе бергә ҡапыл үҫеп, нығынып киткәндәр. Тай толпарға, ә егет еңелмәҫ батырға әйләнгән ти. Шул китүҙән Ҡамыр батыр ай киткән, йыл киткән, бара торғас, бер ҡара урманға барып киткән ти. Унда ботаҡтары ҡояшты ҡаплап торған ҡарт имән төбөндә бер егет баҫып торғанын күргән. Егеттең ҡулында уҡ һаҙаҡ, үҙе күҙен дә алмай күккә текәлгән ти. Һаумы, егет, нишләп тораһың бында? Бына 3 көн элек күккә уҡ атҡайным. Шуның кире килеп төшкәнен көтөп торам. Исемең нисек? Минең исемем Уғатыр батыр була.
3 көнлек юл алыслыгындагы карсыгага угатып тидер алам. Тик бына ни өчендер Дию батшага тидер алмай калдым. Ул бөтә ыруды кырып китте. Һин үзең кем булаһың? Кайда булай китеп бараһың? Мин Камыр батыр булам. Мин дә шул Диюды эзләп китеп барам. Улай булгас, ал мине лә үзең менән. Минең дә бит канмас үсем барында. Күрәһеңме, бына бөтә ырудан бер үзем генә калдым бит. Әйдә улайһа, берәүдән икәү яхшы. Улар икәүләп китеп баргандар. Ай киткәндәр, ел киткәндәр, һәм бер киң далага барып сыккандар ди. Унда бер аягын күтәреп бәйләп, һыңар аягы менән генә һикереп йөргән бер кешене күргәндәр ди. Янына барып сәлам биргәндәр. Сәлам, егет кеше. Һин кем булаһың? Нигә булай йөрисең? Мин югерек батыр булам. Куяндар тотырга китеп барам. Бына 2 аяк менән югерһәм, уларды тапап, удан да китәм. Шуга күрә бына бер аягымны бәйләп куйдым. Ай-һай. Куян тотып кына батыр булу шәп нәмә түгел, дигән Камыр батыр. Дөрес, дигән югерек батыр. Ләкин мин был исемде Диюгә каршы хугышта алдым. Тик һуңгы хугышта гына бына бер үзем тере калдым дигән. Улай булгас, урынһыз һүзем өчен гафу ит, егет, дигән Камыр батыр. Әйткән һүземде кире алам. Һез үзегез кем булаһыгыз һуң? Кайда булай юл тотагыз? Мин Камыр батыр булам, юлдашым Угатыр батыр булам. Дию батшага каршы хугышка китеп барабыз. Улай булгас, алыгыз мине лә үзегез менән. Минең дә бит унан Аллаһ үсем бар. Әйдә, икәүдән өсәү яхшы, дигән Камыр батыр. Инде егеттәр өсәүләп китеп баргандар ди. Бара торгас, бер тугайлыкка барып иткәндәр. Тугайлыкта бик күп күлдәр ялтырап ята ди. Ә шул күлдәр арасында бер егет йөри. Ул бер нисә күлде уртлап ала ла икенче урынга илтеп куя икән. Батырлар был гаҗәп егеткә хөрмәт менән башы еп сәлам биргәндәр. Һаумы, батыр егет, һин ниндәй кеше булаһың? Дип сорагандар. Шәп кенә әле, егеттәр, мин күл уртлар батыр булам. Бына вак күлдәрде бергә кушып зур бер күл яһайым. Ә инде Дию батша килеп авылга ут төртһә, ошо зур күлде уртлап алам да утка һибәм. Шулай итеп авылды коткарам. Дию асулана, котырына, ләкин минең ыруга бер ни эшләй алмай. Һез кемдәр, дигән ул? Без Камыр батыр, бына Угатыр батыр, югерек батырдар булабыз. Кайда китеп бараһыгыз? Дошманды асуландырып ибәрү генә итмә, егет кеше. Уны юк итергә, халыкка тыныслыкты, бәхетте алып бирергә кирәк, дигән Камыр батыр. Без бына шуның өчен китеп барабыз, дигән. Алыгыз мине лә үзегез менән, егеттәр, хугышта минең дә кирәгем булыр. Әйдә әләйһә, өсәүдән 4 яхшы, дигән Камыр батыр. Аргымактарга атланган 4 батыр артабан китеп баргандар ди. Күп кырдар, таудар, һудар, урмандар үткәндәр. Ахырда бер бийек тау итәгенә барып иткәндәр ди. Ә унда ниндәйдер бер егет югереп йөри. Тау итәгенең төрле yerенә ятып, нидер тыңлай икән. Егеттәр сәлам биргән, һораша башлагандар. Һин кем булаһың, егет? Ердән нимә ишетәһең? Дип сорагандар ди. Мин Ертыңлар батыр булам. Ергә ятып, 7 диңгез аръягындагы Диюдың һөйләшкәнен ишетәм. Дию ил таларга сыгу менән халыкка хәбәр итәм. Дию килгәнсе халык малын да яшерә, үзе лә яшенә. Дию бер ни таба алмай әрләшә лә китә. Шулай итеп, минең ыру һис тә Диюга бирешмәй яшәп килә әле, дигән егет. Диюдән касып калгансы уны юк итеп яхшы түгелме? Дигән Камыр батыр. Дөрес. Һез үзегез кемдәр булаһыгыз? Без Камыр батыр, Угатыр батыр, югерек батыр, күл уртлар батыр дигән егеттәр булабыз. Диюга каршы хугыш асырга китеп барабыз, дигән егеттәр. Улайһа мине лә яртыгыз, дигән Ертыңлар батыр. Әйдә улайһа, 4дән 5 яхшы, дигән Камыр батыр.
батырдар бишәүләп китеп баргандар. Камыр батырдың аты озын булган мәллә. Әни өсөн шулай дип уйлайһың? Осраган һәр бер батырды Камыр батыр үзенең атына утыртып алмаган мәллә. Рамазан, мин дә бәләкәй сакта шулай итеп уйлай торгайным. Һәр батырның үз аргымагы булган. Башкортларның яраткан малы ат булган әйме? Әйе, халкыбыз борын замандан йылкы караган. Батырдар атка атланып, ил хакларга яуга сапкан. Ир егеттең күңелендә эярле югәнле ат ятыр. Ат ир канаты дип юкка гына әйтмәгәндер бит. Шифалы кымызлы ла бия һөтеннән яһайдар. Бияле атма. Әйе, ат дөйем атама. Бия дип кылынлай торган атка әйтәләр. Тимәк бия әсәят. Атаят нисек атала? Айгыр дип. Тагыла кылынламаган бияне байтал дип йөртәләр. Яхшы аттарды аргымак диләр. Төстәре буенча ла төрлесә йөртәләр аттарды. Мәсәлән, турат, алмасывар, ерән кашка. Йөрештәре буенча ла айыралар. Мәсәлән, саптар, юртак. Олар һәм туйда ярышалар. Әйе, дөрес әйтәһең. Ә мин уларны ярышканнан күрдем. Һәр ат дурысмай, һәр дурысмай бит. Бәләкә сүзә. Пони булгандыр ул. Әйе, пони. Шулай дөрес әйтәң, понилар бәләкәй генә була. Амына Камыр батырдың аты башта тай булган. Әйер һалгас, Коранга әйләнгән. Аңламам да ул Зөлфия апай. Башкортларда аттарды яшенә карап төрлесә йөртәләр. 1 яшькә тиклемен колын тидәр, 1-2 яшьтәгеһен тай, өстәгеһен конан, конажын, 4тәгеһен дүнән, дүнәжен, 5-6 һәм 10 да өлкәнрәген олы ат тидәр. Охо. Аттың атамалары хәттер күп икән ул. Әйе, был безнең телдең байлыгын күрһәтә. Әкиятте касан тыңлап бетәбез? Дәвамын иртәгә тыңларбыз, Рамазан. Ә хәзер безгә хушлашырга вакыт. Тапшыруды Зөлфия Даянова менән Айдар Хәмзин әзерләне. Безгә Рамазан Ишкинин ярдәм итте. Һау булыгыз, дуслар. Тыныс йокы, кескәйләр. Тапшыру 3 яшьтән өлкән балаларга тәгаенләнә. Әйдәгез иләүленә. Килегез яһәт. Әкиятте малара. Бергә күңелле рәхәт. Бергә күңелле рәхәт. Хәерле кис, бәләкәстәр. Иләүде башлайбыз. Килегез. Сәлам малайдар. Сәлам кыздар. Һеҙҙе Зөлфия апайығыҙ менән Рамазан сәләмләй. Зөлфия апай, Камыр батыр әкиятенең аҙағын бөгөн тыңларбыҙ тигәйнем. Әйе, шулай тигәйнем шул, Рамазан. Камыр батыр күҙгә күренмәҫ хәйләкәр дәйеүҙе табырға, дошманға ҡаршы бергәләп һуғышҡа сығырлыҡ ир-егеттәр эҙләргә тип юлға сыға. Юлында уға Уғатыр батыр, Йүгерек батыр, Ер тыңлар батыр һәм Күлуртлар батыр тап була. Дәйеүгә ҡаршы бергәләп көрәшергә ҡарар итә улар. Артабан ниндәй мажараларға осраған икән батырҙар? Әйҙәгеҙ тыңлайыҡ. Әкиәтте Нәғим Нурғәлин ағайығыҙ уҡый. Арғымақтарға ултырған бұл 5 батыр дейеүҙе эҙләп ер йөҙөнөң бөтә мөйөштәрендә булғандар. Бөтә ерҙә уның ҡанлы ҡулының эҙен күргәндәр, халыҡтың аҙарын ишеткәндәр. Ләкин дейеүҙең эҙенә төшә алмағандар, ди. Ахырҙа бик ҙур ҡалаға барып ингәндәр. Ҡала ситендәге бәләкәй генә бер өйгә ҡунырға төшкәндәр, ди.
Өй хужаһы бер әбей юлсы егетләрне хөрмәтләп каршы алган. Сәйискәндә егетләр әбейдән кала хәлдәрен орашкандар ди. Эй, балакайдар, орашмагыз инде, дигән әбей. Калала бер кызык та юк. Гел үлем дә үлем. Бына 3 ел инде кала яны һезнең күк хылу яшь егетләрнең мәете менән тулды. Дию батша хылу кызга әйләнделә, бүтә егетләрнең башын әйләндерә башланы. Яйнәй, асыграк һөйләп аңлатсы, дигән Камыр батыр. Кыз батша кияү һайлай. 3 ел үтте. Ундай шартты үтәрлек батыр табылганы юк. Килгән береһе үлеп кенә тора. Ә шарттары нисек икән уның? Дип кызыккангандар егетләр. Беренче шарты кыз батшаның югырык әбие менән 3 көнлек юлдан ярышу. Мөмкин, дигән югырык батыр. Икенче шарты мөлдерәмә тулы бер балгалак балды 3 көнлек юл озынлыгындагы багана буйлап сайпылтмай алып менү. Буныһыла була, дигән Камыр батыр. Ә өченче шарты кыздырылган суендан яһалган өй исендә ябылып куну, дигән әбей. Буныһыла мөмкин, дигән күл уртлар батыр. 4нче шарты хылулыкта, көчлелектә тиңе булмаган кыз батшаның үзен көрәштә еңү, дигән әбей. Буныһын да булдырып була, дигән Камыр батыр. Әбей асуланып ярып киткән. Нисек була, бере лә булмай, үлем генә була. Курыкма инәй, дигән Камыр батыр. Без бит күмәк, еңермез. Күмәкләп булдырабыз уны, дигән егетләр. Егетләр үзләре эзләп йөргән дию батшаның ошо юха кыз икәнлегенә төшенәләр дә, уны бергәләп юк итәргә карар итәләр. Иртән торып, батша сараена баргандар да батшага: "Безнең Камыр батыр дигән иптәшебез һезнең шарттарыгызны үтәп карарга теләй", дип белдергәннәр. Канга һуһап торган дию батша буга кинәнеп риза булган ди. Ә бу егетләр бишеһлә буйга бер тигез, мыкты кәүдәле, хылу йөзле, бер-беренә 2 тамсы һыу кебек охшаган булгандар ди. Күп тә үтмәй, югырык батыр батша күрмәгәндә генә Камыр батырның киемдәрен кигән дә батшаның югырык әбие менән ярышу өчен 3 көнлек юлга сыккан. Тыңлар батыр ергә ятып тыңлап, ярыштың барышы турында иптәшләренә хәбәр итә торган ди. Югырык батыр һыңар аягы менән генә югырып килә. Әбие инде хәлдән тайган, ял итәргә һорай. Туктанылар бына. Ашайдар. Йокларга яттылар. Улар йоклаганда без дә йоклап алайык. Төн бит, дигән ди Камыр батыр. Батырдар ял итәргә кайтып китәләр. Ә батшаның югырык әбие, югырык батыр йоклап киткәч тә, уның башына озак йоклата торган сүлмәк каплай да, үзе югырып кайтып китә ди. Батырдар иртәнсәк майданга килһә, Тыңлар батыр: "Эштәр бит шәптән түгел, егетләр. Безнең батыр кисәге урында йоклап ята. Әбей майданга йетеп килә бит", дип хәбәр итә. Егетләр аптырашта калган ди. "Тыныс булыгыз, егетләр, хәзер уятабыз аны", дигән Угатыр батыр. Һәм ук ала алып, төбәп атып та ебәргән ди. Ук югырык батырның башына капланган сүлмәккә барып тиеп, уны селпәрәмә килтергән ди. Дип кычкырып ебәргән Тыңлар батыр: "Безнең батыр уянды. Инде 2 аягы менән югерә башланы. Явыз әбейне куып йетте лә, узып китте, егетләр", дип кычкырган ди. Күп тә үтмәй, югырык батыр майданга килеп ингән. Дустары уны күтәреп алып күккә сөйгәннәр ди. Кыз батшаның хөмһөрө коелган, өстен алмаштырып өлгергән Камыр батыр икенче шартты үтәр өчен мөлдәрәмә тулы бал халынган балгалакты тешләп, һич тә сайпылтмай 3 көнлек юл озынлыгындагы багана башына менгән. Тирә-ягына карап торганда, томандар арасында үз авылының етемһерәп ятканын күргән дә, ата-әсәһен яллап, елап ибәргән ди.
Балды тамыздың, төш, башыңды кисәм дип куанысыннан кычкырып җибәргән ти батшаның вәзире. Бал түгел, күз яше был. Ышанмаһагыз, тәмләп карагыз, дигән Камыр батыр. Судья күз яше тамган урынга тел усын тидереп караган да. Әсе, күз яше был. Бал булһа татлы булыр ине, дигән. Камыр батыр балды тулы көй алып төшеп, судьяларга тапшырган. Кыванырга ашыкмагыз, дигән вәзир. Алдыгызда һезнең кызган суен өй тора әле. Күл уртлар батыр суен өйгә бернисә күлде уртлап алып та ингән ди. Батырды суен өйгә бикләгәс, батшаның баш кисәрдәре өйде утын менән күмеп ут төрткәндәр. Суен өй ут тауына әйләнеп, дөрләп яна башлаган. Күл уртлар батыр бирешмәгән. Ут кеүек кызган өйгә һыу бөркеп торган ди. Һыу менән бергә балыктар да курылып бешкәндәр. Бына бер вакыт утын янып беткән. Төн үткән, иртә менән батша вәзирен ебәргән. Бар, көлен күккә үсереп кайт, дигән ул. Вәзир суен өйнең ишек йодагын асып эскә ингән. Ни күзе менән күрһен? Егет көлә-көлә курылган балык ашап ултыра икән ди. Әйдүк, вәзир, балык ашарга рәхим итегез, дигән күл уртлар батыр. Вәзир аптыраудан берни дә әйтә алмай карайга йөгергән ди. Бынан һуң 4нче шартты үтәү өчен Камыр батыр кыз батшаның көрәш урынына киткән. Кыз батша кала ситендәге бер кая тау башында сатыр курып ята икән. 3 көндән әйләнеп кайтмаһам, эзләп тауга менерһегез, дигәндә үзе тауга яяуләп менеп киткән ди. Унда кызарып бишкән алмалары ергә әйлеп ултырган карт алмагастар арасында курылган ебәк сатыр исендә үзенең йөзләгән хезмәтче кызлары менән кыз батша күңел асып ултыра икән. Ул Камыр батырды күрү менән урыныннан һикереп торган да, үзенең хылулыгы менән уны арбап хәлдән тайдыру өчен көлеп, кыланып алдына килеп баскан ди. Камыр батыр уның хылулыгы турында түгел, уның аркаһында һәлак булган гүдерләгән яшь егетләр турында, уның илгә эшләгән явызлыктары турында уйлаган һәм кызга һис тә исе китмәгән. Мин һине күптән зарыгып көтә инем, дигән ти кыз назланып. Мин дә күптән бирле һине эзләп йөреп, бына күскә килеп таптым, дигән Камыр батыр. Мин әзер көрәшкә. Юк, егет, ашыкма. Иң элек һин бынау ташты күтәреп кара. Шуга көсең җитһә генә, мин һинең менән көрәшәсәкмен. Әгәр көсең җитмәһә, үлемең миннән булыр. Тәүдә үҙең күтәреп кара, һылыу кыз, дигән Камыр батыр. Кыз батша өй зурлыгы бер ташты 2 куллап баш астына күтәргән дә кире урынына куйган. Камыр батыр ул ташты һыңар кулы менән генә күтәреп алып, тау астына ыргыткан ди. Бына яхшы, дигән кыз кыванган булып. Шунан улар көрәшә башлагандар. Көрәш 3 көн, 3 төн дәвам иткән ди. 4нче көндә Камыр батыр кызды биленән кысып алып, баш астына күтәргән. Ошо вакытта батырның аягы тубыгына тиклем ергә баткан ди. Бынан һуң ул кызды ергә атып та бәргән ди. Кыз барып төшкән йер уелып киткән һәм кызның янсилгән үлек кәүдәһе яткан урында тодлы, агылы, тәрән бер күл барлыкка килгән. Егеттең 2 аягы баткан урында 2 елга атылып сыккан да, шаулап, гөрләп, тау астына табан агып киткән ди. Елгалар юып үткән бар ер хәтфәләй яшел үләндәр, сәскәләр менән каплана барган. Бына улар батша һарайын бөтә вәзирдәре, баш кисәрдәре менән бергә ер йөзенән юып агызып алып киткәндәр. Озак авыр көрәштән каты арыган Камыр батыр шул ятудан 3 көн, 3 төн уянмай йоклаган. Бына 3 көн, 3 төн узып киткән һәм Камыр батыр элеккәннән дә шатырак, көчлерәк,
матурырак булып йокыһынан уянган. Бынан һуң дустар аргымактарына атлангандар да күңелле йырдар йырлай, тагы алга диюдән котылган бәхетле дөньяны күреп йөрергә китеп баргандар. Батырлар булган икән. Бер-берсенә ярдәм иткәс, иңгән дә шул. Әйе шул, күмәкләгән яу кайтарган. Бердәмлек, оешып эшләү хакында халкыбызда мәкалдәр дә күп. Мәсәлән, авыр эште күмәк кул еңгән. Берлектә көс, күмәк күтәрһә күлде күсерер. Күмәк эш ирмәк эш. Иле бердәмдән көне бердәм. Бердәм өйдә бәрәкәт бар. Һанай китәң Рамазан, улар күп инде. Минем өләсәм дә олатаем да гел мәкаль әйтеп һөйләшә. Өлкәндәр үзләренең һөйләгәнен куәтләр өчен мәкалдәр кушып ибәрә шул. Мәкаль телдән күрке ул. Рамазан, малайдар, кызлар, һез дә үз фикерегезне дәлилләп кую өчен мәкалдәр утып алыгыз. Мин беләм. Ия, тыңлайбыз һине, әйтеп кара әле. Иле бардан теле бар. Афарин, Рамазан, бик яхшы мәкаль беләһең икән. Ә хәзер хушлашырга вакыт. Тапшыруды Зөлфия Даянова менән Айдар Хәмзин әзерләне. Безгә Рамазан Ишкинин ярдәм итте. Һәм булыгыздар. Тыныс йокы, кескәйдәр.